Текшерүләр башланды. Ландыш башлаган скандал кемгә отышлы? Аның асылы мондыйрак. Кемдер барлык үпкәләгән артистларны үз канаты астына җыеп, үз барс медиясын булдырмакчы. Моңа бик профессионал килгәннәр. Ландыш белән студияда видео төшереп, матбугат конференциясе җыеп, ике атнадан тагын бер очрашу буласын әйттеләр. Монда бенефициар кем соң? 3 кандидат бар. Беренчесе бәхәссез Марат Гараев, үпкәсе булган ата һәм абый. Өстәвенә, әлеге өлкәдә һөнәри компетенциясе бар. Моңа өстәп, моңа кадәр барс медиада эшләгән һәм хәзерге вакытта аның абыйсы һәм кызы кул астында эшләргә теләмәгән үз командасы бар. Әмма бу очракта кызына карата бик рәхимсез килеп чыга түгелме? Аның лесбия булуын да фаш итә бит. Икенчесе Марат Мухин, танылган саунд-продюсер. Хәзер инде аның Нурлаттан нефтче олигархлар акчасы кебек көчле трәге бар. Аның репутациясе дә чиста. Артистлар да аны ярата. Өченчесе Фәрит Таишев. Ландышның ире күп еллар дәвамында Барс медиада җитәкче булды. Бу эшнең буар кухнясын белгәнгә, татар эстрадасының яңа атасы булырга көче җитүен аңлап алган. Татар йолдызларының яңа Карабас-Барабасы кем булыр икән?